Alhamdulillah, вассалату вассаламу аля расулилlah. Аллах субханаху ва та'аля Qur'ani Кәримнең Бақара сүрәсенең башында муттақиннарны сифатлап булай дип әйтә. Аллазина ю'минуна бил-гайби ва юқимуна ас-салах. Алар шулар кемнәр яшерен булганга иман китерәләр һәм намазларын торгызалар. Һәм күрәбез, бу аятта Аллах субханаху ва та'аля иманнан соң иң бөек булган гамәлне ул да булса намазны китерде. Шулай ук сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Буниял исламу аля хамс." Ислам дине 5 әйбергә нигезләнгән ди. Һәм шуннан соң дәвам итеп әйтә: "Шаһадати алла илаха илляллаһ ва анна Мухаммадар расулуллаһ." Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухаммад Аллаһның илчесе дип шаһадат китерү, ва иқамис сала һәм намазны торгызу диде. Һәм монда шулай ук күрәбез, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям иманнан соң Аллаһ субханаху ва та'аланың барлыгына, берлегенә иман китергәннән соң, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямның Аллаһ Тәгаләдән җибәрелгән пәйгамбәр һәм илче буларак иман китергәннән соң, шаһадат китергәннән соң иң бөек булган гамәл намазны искә алып үтте. Һәм Аллаһ субханаху ва та'аля һәрбер мин мөселман, Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип әйткән һәрбер иратка һәм һәрбер хатын-кызга шушы бөек булган гыйбадәтне, намаз гыйбадәтен билгеләде һәм йөкләде. Һәм мөхтәрәм мөселманнар, мөселман кардәшләр, без шушы бөек гыйбадәткә үзебезнең әһәмиятебезне бирергә тиешбез. Бу зур бөек гыйбадәткә битараф булмаска тиешбез. Чөнки кыямәт көнендә Аллаһ субханаху ва та'аля җәһәннәмгә кергән бузык бәндәләрнең хакында әйткәчтен, Аллаһ субханаху ва та'аля нәрсә дип аларны сифатлый, нәрсә дип әйтә: "Сезне җәһәннәм утына нәрсә китерде? Нәрсә монда сезне алып килде?" дип сорагачтын, алар нәрсә дип җавап бирерләр? "Қалу лам наку минал мусаллин." Алар әйтерләр: "Без намаз укучылардан булмадык" дип. Карагыз, җәмәгать, Аллаһ субханаху ва та'аля шушы бөек гыйбадәтне калдыру, намаз укымауны җәһәннәмгә китерә торган юл буларак күрсәтте. Шулай ук башка бер аятында Аллаһ субханаху ва та'аля әйтә: "Фавайлул лил мусаллин." Намаз укучыларга кайгы, газап, җәһәннәм урындагы газап дип әйтте. Һәм моның белән туктамады, бәлки моның сәбәбен дә әйтте: "Аллазина ан салатихим сахун." Алар ди үз намазларына битараф булдылар. Намазларыннан битараф булдылар. Ягъни үзләренең аларга Аллаһ субханаху ва та'аладан йөкләнелгән шушы бөек гыйбадәтне, намаздан битараф булдылар. Яки аның вакытыннан чыгарып, яки аның рөкеннәрен, шартларын үтәмичә, аңа салкынлык күрсәтеп, намазларын үтәгәнгә күрә Аллаһ субханаху ва та'аля шулай ук җәһәннәм уты белән куркыта. Һәм бу намаз мөселман кешесенең тормышында иң зур гыйбадәтләрнең берсе булып тора. Чөнки бу гыйбадәттә кеше пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәчтен, ул Аллаһ Тәгалә янына керә. Һәм Аллаһ субханаху ва та'алага мөрәҗәгать итә, аның белән сөйләшә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтә: "Әгәр дә сезнең берәрегез ди торып намазга баса икән, ул Аллаһ субханаху ва та'алага ялвара, аңа мөрәҗәгать итә" ди. Шуңа күрә безнең тормышыбызда нинди генә авырлык була икән, нинди генә мәшәкать була икән, бәла-каза килә икән, безнең бар шушы зур гыйбадәт, без Аллаһ субханаху ва та'алага кирип, аңа ялварып, аңардан сорый алабыз. Үзебезнең шушы гыйбадәтебездә Аллаһ субханаху ва та'ала белән сөйләшә алабыз. Нинди әгәр дә борчуларыбыз булса, Аллаһ субханаху ва та'ала безне калдырмады. Безгә менә шушы бөек булган гыйбадәтне бирде. Һәм дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да моны шушылай эшли торган булды. Ничек риваят ителә, әгәр дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямны нәрсәдер борчыса, ул ди намазга керә иде. Чөнки бу намазда ул галәмнәрнең Раббысы булган, бар мәхлукатны юктан бар кылган, бар нәрсәнең ризыкландырып торучысы, аның
тәрбиячесе, һәрбер нәрсә белән, һәр кем белән идарә итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белән сөйләшүгә керә. Һәм аңардан булган аның ниндидер борчуы бар икән, ниндидер бер мәшәкате бар икән, әгәр дә ул борчыла икән, менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белән сөйләшеп, аңа үзенең булган авырлыгын, борчуын сөйләп, шушы намазда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җиңеллек, рәхәтлек таба торган булган. Һәм шуңа күрә дә Билал радиллаһу анһуга, ягъни үзенең сахабасына әйтә торган булган: "Арихна бис-салати я Билал". Эй Билал, намаз белән безгә рәхәтлек китер дип. Ягъни намазга чакыр, намазга басыйк һәм шушының белән рәхәтлек табыйк дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең йөрәген һәм дә үзенең сахабаларының йөрәген һәм тормышларын шушы намаз белән бәйләгән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне намаз укучылардан һәм аны тиешле дәрәҗәдә укучылардан һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне намазларыбызны торгызучылардан кылса иде. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.